Сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Студияда мен Эльвира Хуснетдинова эшлейм. Бүген безнең программада. Татарстан делегациясы Ташкентта. Рустам Нургалиевич Минихановка минем эшләгән хезмәтләремә шундый югары бәя бирүенә зур рәхмәтләремне белдерәм. Кырым Республикасындагы сәяхәтебез дәвам итә. Хәзер без Кырым Республикасының Бакчасарай районында. Менә әлеге бинаны Татарстан Республикасы төзеде. Кечкенә татар авыллары бүген кем кулында? Biz үзебезне төптән әби бабайларының барлыкка килүеннән һәм инде безнең Арслановлар гаиләсенең инде 7 буынын эзләп таптык. Арча якташлыгы Казанда. Казан шәһәрен Иван Грозный алганда, Казанда булган зыялы нәселләр, алар бөтенесе Арча, Биектау, Әтнә, Балтач, Саба якларына качканнар. Свердлау өлкәсе Красноуфим каласындагы милләттәшләребез тормышы. Авыл хуҗалыгы начарланып китмәсә, авыллардагы яшьләр балачага таралып китмәсәләр, бик яхшы буласы иде. Кемерово өлкәсендә итекле хоккей. Беренчегә тартабыз. Алла бирсәң әйтте. Уня. Шушы көннәрдә Ташкентта Иннопром 2021 зур сәнәгать күргәзмәсе узды. Россиянең 12 төбәге, шул исәптән Татарстан Республикасы да Үзбәкстан халкына үз сәнәгать оешмаларын тәкъдим итте. Шулай ук Татарстан делегациясының Үзбәкстандагы республика вәкиллеге белән очрашуы да узды. Кунакларны традицион үзбәк җәймәләре һәм әлбәттә шәк-шәк белән каршы алдылар. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, сәнәгать һәм сәүдә министры Альберт Кәримов җитәкчелегендәге делегация үз чиратында вәкиллеккә истәлекле бүләк тапшырды. Җылы очрашу турында тулырак киләсе видеоязма. Татар мәдәният үзәгенең хөрмәтле аксакаллары, яшьләре, атказанган артистлар, традицион үзбәк җәймәләре һәм әлбәттә шәк-шәк. Татарстаннан килгән мөхтәрәм кунакларны Ташкентта менә шулай кулы җәеп каршы алдылар. Татарстан һәм Үзбәкстан арасындагы хезмәттәшлек төрле тармакларда үсә. Шул исәптән машина төзелеше, нефтехимия, фармацевтика, авыл хуҗалыгы һәм башка өлкәләр. Үзбәкстан белән хезмәттәшлекне үстерү Татарстанның тышкы икътисади эшчәнлегенең өстенлекле юнәлеше. Мондый очрашулар безнең хезмәттәшлекне киңәйтер дип ышанабыз. Мондый мәҗлесләр обязательно шулай үткәрергә тиеш, чөнки бу яшьләрнең тәрбиясенә бик мөһим. Менә Үзбәкстан яшьләре, Татарстан яшьләре бергәләшеп кушылышып, татар телен, татар мәдәниятен, татарның урф-гадәтләрен белергә яшьләр тиеш. Чөнки урф-гадәтне белмичә, ана телене белмичә, яшьләр тарихны белмичә, киләчәк бик туманны дип уйлыйм киләчәк. Очрашу вакытында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән рәхмәт хаты белән Рәйхан Мәннәпова бүләкләнде. Ул 35 ел дәвамында Ташкент шәһәре татар мәдәни үзәгендә актив эш алып бара. Үзбәкстан татарлары өчен төрле мәдәни чаралар оештыра, яраткан халык җырларын башкара, балаларны татар теленә өйрәтә. Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич Минихановка минем татар халкыма эшләгән хезмәтләремә шундый югары бәя бирүенә зур рәхмәтләремне белдерәм. Һәм алдагы көннәрдә дә менә шулай җиң сызганып, көч, дәрт алып татар халкы өчен эшләргә, татар телен үстерергә, беренчедән милләтем саф таза булсын, үзенең татарлыгын онытмасын. Альберт Кәримов үз чиратында Татарстан Республикасының Үзбәкстан Республикасындагы вәкиллегенә дуслык һәм хөрмәт билгесе итеп истәлекле бүләк, Болгардагы Мәхәббәт ак мәчет сүрәтен бүләк итте. Гөлия Садыйкова, Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Үзбәкстан Республикасы. Кырым Республикасындагы сәяхәтебез Бакчасарай районында дәвам итә. Бүген Почтовая бистәсенә сәяхәт көтә һәм Ялта шәһәрендә Советлар Союзы герое милләттәшебез Гали Мәҗитов истәлекләрен барларбыз. Зур вакыйгаларны үз эченә алган җирлекләрдән Ләйсәнә Садретдинова репортажы. Хәзер без Кырым Республикасының Бакчасарай районында. Менә әлеге бинаны Татарстан Республикасы төзеде. Киләчәктә ул мәдәният үзәге булачак һәм билгеле инде безнең милләттәшләребез монда төрле чаралар уздыра алачаклар. Наш район сотрудничает с Республикой Татарстан с марта 2014 года. Нам очень приятно такое сотрудничество, оно очень плодотворно для нас в первую очередь, надеемся, для наших коллег тоже. Мы получили огромную помощь от Республики Татарстан.
Татарстан. Эта помощь выражалась как в материальном виде. Это пробуренные Республикой Татарстан скважины для питьевой воды, это отремонтированные водоводы, отремонтированные школы. И очень много оказала Республика Татарстан нам помощи методической, помогла нам более мягко перейти в Российскую Федерацию, потому что законы были для нас новыми, они несколько отличались от тех, по которым мы работали ранее. Очень много внимания уделяет Республика Татарстан нашим детям. Наши дети имеют возможность принимать участие в школьных олимпиадах, выезжают в Татарстан за счет принимающей стороны. Очень много внимания уделяется развитию творческих коллективов наших. Наших детей приглашают в республику, к нам приезжает фестиваль. Наших муниципальных и государственных служащих проходит обучение в университетах республики. Мы видим и другую помощь от Татарстана. Вот как раз напротив нас стоит здание ветклиники, которую тоже подарила нам Республика Татарстан. Поэтому, в принципе, это сотрудничество для нас очень важно, и мы надеемся, что оно будет продолжаться и будет длительным и плодотворным. У нас в почтовом Дому культуры нет уже 10 лет. Наши художественные коллективы продолжают существовать, они ютятся, можно сказать, в нашей общеобразовательной школе и с нетерпением ждут, когда для них распахнет двери вот этот гостеприимный дом. Дом культуры на самом деле очень хороший. В нем предусмотрено практически все, что необходимо не только творческим коллективам, но и благодарным зрителям. И поэтому мы все с огромной благодарностью обращаемся к руководству республики за то, что они подарили нам такую возможность. Брусчатка должна упираться, но тогда... Тиздән яңа бинаның ачылышы булачак. Әлегә Васил Шайхразиев аның төзелеш барышын тикшереп чыкты. Мәдәният йорты төрле чаралар үткәрү урыны милләттәшләребезне җәлеп итү үзәгенә әйләнәчәк. Хәзер юлыбыз Ялта шәһәренә. Искиткеч матурлык монда. Чынлап та юкка гына безнең милләттәшләребез, гомумән халык монда ял итәргә агылмый инде. Ялта шәһәре әле ул безнең татар халкының шәхесе Бөек Ватан сугышы ветераны, Советлар Союзы герое Гали Мәҗитов белән дә билгеле. Бүген без аның каберенә чәчәкләр салдык. Мәҗитов Гали Әхмәт улы 1912 елның 14 августында Башкортстанның Ярмәкәй районы Яңа Шахи авылында туган. Милләте татар, Уфа педагогия институтында укый, 1933 елдан Кызыл армияда. Оренбург хәрби очучылар авиация училищесын тәмамлый. 1939 елда Совет гаскәрләренең Көнбатыш Украинаны азат итү походында. 1939-40 елларда Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышында 1941 елның 22 июненнән. Со своими товарищами разговаривал. Они за ночь могли 5-10 раз загружаться самолет авиабомбами, а потом разобрался, потому что, как говорится, метеосводка не давала добро. Ул очкычларның барлык төрләрендә тулаем 1132 сәгатьлек очыш ясаган. Шулардан 600 сәгать көндез, 532 сәгать төнлә. Полк штурманы буларак бомба ташлау объектларын яктыртуга 10 тапкыр һәм утка тоту нәтиҗәләрен фотога төшерер өчен 4 тапкыр очыш ясый. Ил-4 очкычының бомбага тоту коралларын, радиоавиация җиһазларын бик яхшы белә һәм алардан дөрес файдалана. 1943 елның майыннан дивизияның өлкән штурманы булып эшли. Алтын йолдыз медале белән бүләкләнә. Сугыштан соң кыю очучы СССР кораллы көчләрендә хезмәт итүен дәвам итә. 1954 елдан Мәҗитов отставкага чыга. Уважаемый человек был в Ялте. Он долгое время проработал в ДОСААФе, я уже как сказал. И, как говорится, он с ДОСААФа и ушел в мир иной. 1993 елның 30 гыйнварында вафат була. Ул Ялтаның иске зиратында җирләнгән. Отец говорил: ты являешься сыном великого татарского народа. Поэтому
И я то же самое своему сыну, дочке говорю. Менә без Ялта шәһәренең Гали Мәҗитов урамында 11 ел дәвамында безнең милләттәшләребез нәкъ менә шушы урамны аның исеме белән йөртер өчен көрәшкән. Бүген инде Аллага шөкер, озакламый бу урам янында аның скверы һәм бюсты куелачак. Бүйük татар халкының батырларының исемнәре мәңгелек. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Кырым Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Кичкенә татар авыллары бүген кем кулында? Biz үзебезне төптән әби бабайларының барлыкка килүеннән һәм инде безнең Арслановлар гаиләсенең инде 7 буынын эзләп таптык. Арча якташлыгы Казанда. Казан шәһәрен Иван Грозный алганда, Казанда булган зыялы нәселләр, алар бөтенесе Арча, Биектау, Әтнә, Балтач, Саба якларына качканнар. Свердлау өлкәсе Красноуфим каласындагы милләттәшләребез тормышы. Авыл хуҗалыгы начарланып китмәсә, авыллардагы яшьләр балачага таралып китмәсәләр, бик яхшы буласы иде. Кемерово өлкәсендә итекле хоккей. Беренчегә тартабыз. Алла бирсәң әйтте. Уня. Кичкенә татар авыллары бүген кем кулында? Хуҗалыклар таралган, урта гомум белем бирү мәктәпләре, балалар бакчалары ябылган вакытта да авыллар яшәргә тырыша. Алай гына да түгел, милли гореф-гадәтләрне, мәдәниятне саклау өчен күп хезмәт куялар. Әгерҗе районының Девитерня авылында 300-гә якын кеше яши. Биредә өлкәннәр дә, балалар да актив. Бәйрәмнәр уздырыла, мәдәният хезмәткәрләре төрле фестиваль-конкурсларда катнаша. Авыл яши, чөнки авылны гөрләтеп яшәтүчеләр бар. Тулырак киләсе сюжетта. Бүген Девитерня авылын мәктәп, мәчет һәм мәдәният йорты бизи. Бәйрәмнәр һәм милли чаралар уздыручылар да бар. Фәнис һәм Алия Арслановлар гаиләсе Девитерняның күрке. Үз тормышларын алар мәдәнияткә, сәнгатькә багышлаганнар. Дистәләгән еллар дәвамында күрсәтердә эшләре дә җыелган. Күбесе әлеге стендта урын алган. Узган ел без тарихта эзлебез шәҗәрәләр бәйгесендә катнашып, гаилә 4нче урынны яулаган. Әлеге конкурска әзерләнгән вакытта без дөрес үзебезне төптән, үзебезнең чыгышыбыздан әби бабайларының барлыкка килүеннән һәм инде безнең Арслановлар гаиләсенең инде 7 буынын эзләп таптык. Фәнис Арсланов мәдәният йорты директоры. Җитди һәм сәләтле. Аның җитәкчелеге астында авылда берничә ансамбль оешкан. Уңышлары да, җиңүләре дә шактый. Хәтта 4 милләт башкара торган маршлы биюе дә Девитерня авылында әле дә саклана. Нишен мин 4 милләт идем. Марий, Утмурт, Башкорт, Татар. Без бит инде 1550 елдан барлыкка килгән без дип авыл дип сөйләбез. Ул менә бу бию безнең 1600-1700 елларны барлыкка килгән. Берләшеп, шушында бөтен милләт шушы биюне бигәннәр. Бүгенге көнгә чаклы ул бию бүген саклана. Оештыручылар булгач, мәдәни чараларда авыл халкы да теләп катнаша. Нурия Мусифуллина авылда ансамбль оешкан беренче көннән үк бик теләп сәхнәдә чыгышлар ясый. Безнең максат киләчәк буынга үзебезнең әмиләребезнең, әбиләребезнең шушы матур биюләрен калдыруда. Берничә ел элек авылда гармон моңы ансамбле оешып, өлкән яшьтәге иратларны һәм балаларны берләштергән. Максатлары яшьләрдә гармон көенә мәхәббәт уяту. Авылларда мәдәният һәм сәнгать, туган тел саклансын өчен теләк кенә кирәк ди Девитернәдә яшәүче милләттәшләребез. Фәнис Арсланов җитәкчелегендә мәдәният йорты берничә тапкыр грантта аткан. Әлеге акчалар ансамбльләрне, музыка инструментлары, сәхнә киемнәре белән тәэмин итү өчен тотылган. Әгерҗе районыннан Назир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Свердлау өлкәсендә кайчандыр татарлар һәм башкортлар күпчелекне тәшкил иткән шәһәрләр бар. Тик соңгы елларда катыш никахлар нәтиҗәсендә төрки исем-фамилияләр юкка чыгып бара. Ана телен балалар гаиләләрдә сирәк ишетә. Ә инде ата-бабалар традицияләрен һәм гореф-гадәтләрен бары тик борынгы бизәнү әйберләре һәм түбәтәй кебек атрибутлар гына искә төшерә. Шундый шәһәрләрнең берсе дип Свердлау өлкәсенең Красноуфим каласын атарга мөмкин. Көз айларында булачак бөтен Россия халык санын алуда алар үзләрен кем дип атар? Төбәктәге хезмәттәшләребез Красноуфимдагы милләттәшләребез янында булып, шул хакта белеште.
Красноуфимск Екатеринбургтан 224 чакрым ераклыкта урнашкан. Шәһәргә 1781 елда нигез салынган, ләкин инде биредә 1736 елда ук сак кирмәне булуы билгеле. Төрле вакытларда Красноуфимск, Оренбург һәм Пермь губернияләре составында була. Хәзер ул Свердлов өлкәсенең иң көнбатыш шәһәре. Бүген биредә 37 мең кеше гомер кичерә. Я очень люблю этот город. Он многонациональный город. Вот сейчас мы шли по этому городу и как раз разговаривали о том, что здесь очень много проводится мероприятий, и приезжают еще и татарские концерты. А еще мне этот город очень нравится своей умиротворенности, потому что этот город старинный, население здесь очень доброе. 2010 елдагы бөтен Россия халык саны нәтиҗәләре буенча Свердлов өлкәсе Красноуфим районында татарлар 2нче урында. Иң күп татар авыллары да шушы районда. Шулай ук күршедәге татарлар күпләп яшәүче Әчет, Әртә, Түбән Серга районнарында әйтү урынлы булар. Красноуфим районында 15 татар авылы бар. Аннан башка әле тагын Красноуфимскиның үзендә берничә мең татар яши. Бу татарлар инде монда 800-900 ел яши башлаганнар монда. Дөрес әйткәндә, татарлар монда иркен генә, рәхәт кенә яшиләр иде. Әгәр дә менә шу соңгы вакытта авыл хуҗалыгы начарланып китмәсә, авыллардагы яшьләр, бала-чага таралып китмәсәләр, бик яхшы буласы иде. Красноуфим татарлары милли гореф-гадәт йолаларга зур игътибар бирә. Биредә дини бәйрәмнәр, сабантуйлар гөрләп уза. Үз халык театрлары бар. 30 ел дәвамында театрда 6 режиссер алмашына. Бүген аны Красноуфимск шәһәре ял һәм күңел ачу үзәге методисты Мәүлидә Әхтәмова җитәкли. Безнең татар театрына килгән кешеләрнеке, артистларның проблема бар шу, бик зур проблема. Кем уйнасы килә икән, алар телне белмиләр. Телне белгән кеше кайсы беренең шундый проблема бар уйнарга сәхнәдә. Театр артистларына килсәк, алар төрле һөнәр кешеләре, үзләре белән балаларын, оныкларын да ияртәләр. Үзешчән артистларның репертуарында классик язучыларыбызның пьесасы буенча куелган берничә спектакль бар. Мәүлидә Әхтәмова тырышлыгы белән бүген Красноуфимда Уйнагыз гармуннар фестивале, бәхетле гаилә парлары дигән кичәләр, шәкшәк шоулар уза. 2020 елда Мәүлидә Әхтәмова бөтен дөнья татар конгрессының югары бүләге, татар халкы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. В Народном коллективе «Татарский театр» существует и молодежная студия, где занимаются представители студенчества, нашего молодежного студенчества. И здесь они не только знакомятся с творчеством татарских поэтов, писателей, но еще, кроме всего прочего, и изучают основы татарского языка. Бүген Красноуфимда татарлар күпме дигән сорауга төрле җавап ишетергә туры килә. Гомумән алганда халыкның 10% булырга тиеш дигән фикергә нигезләнәләр. Аңлату, агарту эшләрен оештыру максатында Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә 2021 елга берничә проект планлаштырган. Әлеге чаралар Красноуфимск шәһәре һәм район күләмендә дә үткәреләчәк. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Һәр ел чыга яшел яфрак изәп, арча җырын җырлый аккаен. Мөхәммәдтәй затлы туган телем, халкым кебек тугры тукаем. Шулай дип яза шагыйрә Флора Гыйззәтуллина Арча районы турында. Ул Татарстандагы иң зур районнарның берсе, Казан артының төньяк өлешендә урнашкан. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Арча якташлыгы җәмгыятенең очрашу кичәсе узды. Бәйрәмдә әлеге төбәктә туып үскән күренекле шәхесләр, сәнгать осталары, Арча җирлегендә яшәүче талантлар катнашты. Тулырак киләсе сюжетта. Очрашуга килүчеләрне татар көйләре, татар милли ашлары белән каршы алдылар. Шүрәлеләре дә бар, бу гаҗәп түгел. Казан артында урнашкан Арча районы бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган ягы. 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган күргәзмә алып килдек. Бер өлеше безнең инде арада булмаган язучыларыбызның туган телгә карата фикерләре, яшьләргә карата булган вазиятләре, инде икенче өлешендә бүгенге көндә иҗат итә торган үзләренең әсәрләре белән танылып килгән язучыларның шулай ук туган телгә карата фикерләре бар. Арча районында күп кенә күренекле шәхесләр туып үскән. Алар арасында язучы, шагыйрьләр, артистлар, фән һәм дәүләт эшлеклеләре. Безнең бит инде бүгенге көндә менә
70-тән артык безнең халык белгән язучыларыбыз гына бар. Мин аны үзебезнең районда әле бүгенге көндә иҗат итеп ятучы шагыйрьләр, шагыйрәләр, язучылар белән бергә 100дән артык дип тә сөйләйм. Менә бу Орча ягыннан чыгып киткән һәм төрле шәһәрләрдә Казанда гына түгел, бөтен ил буйлап, дөнья буйлап яшәгән татарларны, үзебезнең якташларны берләштерә торган бер оешма дип әйтик. Ләкин аның тагы күренмәгән яклары да бар әле, медальнең икенче ягы. Көненә бер 3-4 шалтырату була бу кимендә. Ниндидер проблемалары белән, кемнедер укырга кертәрә, кемдер больницага салыра, кемдер пожар булган менә безнең шушы якташлыкның булышлыгы белән Орча районында гына менә 4 йортны салдык. Менә бу ятаган фольклор-инструменталь ансамбле күп кенә республика, бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреатлары, төрле халык уен коралларында уйныйлар. Алар Орча балалар сәнгать мәктәбе укытучылары. Әлеге уку йортында 800дән артык бала белем ала. Бүген без монда балаларның иҗат эшләрен алып килдек. Бу күргәзмәбез безнең Тукайның, Абдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган. Орчаның үз халык театры да бар. Җидегән Чишмә үз вакытында Идел йорт Россия төбәгара театр фестиваленең гран-при иясе дә. Биредә төрле хезмәт ияләре эшләреннән соң уйнап ял итү өчен җыелыша икән. Халык театрында менә шушы Җидегән Чишмә труппасы оешканнан бирле, ул 35 ел моннан элек башланган иде. Шул гомердән бирле менә шушы труппада спектакльләрдә катнашабыз. Уйнадык инде хайран үрләрдә менә шушы театр белән аралашып, шушындагы кешеләр белән үзебезнең менә ничектер күңелебезне күтәреп, шулай итеп яшибез. Орча халык театры очрашу кичәсенә Аяз Гыйләҗев әсәре буенча сәхнәләштерелгән Урлыкмы, урламыкмы комедиясын алып килгән. Режиссеры Орча районында туып үскән Азат Зарипов. Орча Җидегән Чишмә халык театры белән беренче генә эшләвем түгел, мин иң элек куйган идем безнең Галиәскәр Камалның беренче театр спектаклен, комедиясын куйган идем, Атнактовый комедиясын. Шуннан соң алар җыйналдылар да, инде тагын куйыгыз дип мине чакырдылар. Шушы Аяз абыйның бер дә куелмаган дип әйтсәк тә була инде, Кияү урлау пьесасы буенча эшләнгән, Урлыкма урламыкма дигән комедиясын куйдым. Һәм быел яңадан чыгардык менә Шәриф Камалның Хаҗи әфәнде өйләнә дигән әлбәттә тагын комедиясын. Ничек эшлисең, шулай ял итәргә дә кирәк диләр. Орча якташлыгы очрашуына килүчеләр бу көнне спектакльдә карады, рәхәтләнеп үзара аралашты да. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Кемерово өлкәсендә урнашкан Кышлау авылы мәчете спортта да берләштерә. Җирле хоккей сөючеләр киез итекләр киеп кәшәкәле уйнады. Мондый активлыкны яшь хәзрәт эшчәнлеге белән бәйлиләр. Бу юлы оештыручылар гадәти булмаган матчлар сериясын Кузбасның 300 еллык юбилеена багышларга булган. Кышлауда якын тирәдәге 8 авылдан килгән җыелма командалар иң осталарны ачыклады. Юрга районының спорт сөючеләре белән безнең хезмәттәшләр дә аралашып кайтты. Хоккей менә бу пима белән ул бездә Кузбаста башланды. И хәзер аны бөтен безнең Россиядә турнирлар үткәрә башладылар. Сезгә яхшы уен и бөтен нәрсә үзегез телисез. Авыл агыйларының күбесе өчен итекле хоккей гаҗәп нәрсә түгел билгеле. Яшь чакта үзләре пима киеп ясаган кәшәкә тотып, бузлы урынга җыелганнар. Хәзерге яшьләр исә мондый төр очрашуга күңел ачу итеп карый. Быелгы очрашулар ми хоккей уйнарга яратам дигән акция буларак оештырганнар. В этом году мы решили посвящать его к юбилею нашего Кузбасса, 300 лет Кузбасса. 8 команды в соседних деревнях Зеледеев, Искитим. Уен шаяру, катыш барса да кагыйдәләр саклана. Кәшәкәне югары күтәрмичә, алканы тизлә дәрәҗәсендә бәреп уйныйсы. Иң мөһиме уенчылар арасында бер-беренә хөрмәт саклану, уен этикасын үтәү. Нәкъ зур спорттагыча. Мен тренером эшлим, учителем физкультуры да, школада преподавать там. Монда площадка ачык, көн сайын кичендә көндез дә уйныйлар. И уроклар да иногда уйныйбыз монда. Нас пригласили представители Зеленковской мусульманской организации, и мы с удовольствием согласились. Команда у нас, они занимаются хоккеем, но в валенках мы в первый раз выступаем. Поэтому надежду мы поставили только на высший класс. Мы уверены
что мы выйдем в финал, хотя соперник очень сильный. Командаларда төрле буын вакилләре. Шамил Даутов кубок өчен улы белән бергә көрәште. Төркемдәгеләр өчен дулкынланып, ябыктым да буга инде шул арада ди ул. Ары биттем дә, ничектер яшәрдем инде, наверное, яшьләр белән. Рахмат шул кешеләргә, что онытмыйлар, бик шәп уйнадылар. Көлеп нитеп, мен считаю, что праздник удался, бәйрәм бик шәп булды. Кубок, медальләр һәм мактау кәгазьләре үз ияләрен тапты. Иң мөһиме җиңү. Кемерово өлкәсенең Кышлау авылыннан Елена Софиуллина, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, Рамазан айы башланды. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Исән сау булыгыз.